Айгөл Әхмәтғалиева. Зәңгәр күлмәк. 3-нче кисәк. Яз итәгенә тагылып, имтиханнар, кичке уеннар, шымыр тисле авыл урамын кат-кат әйләнүләр. Озата кайтулар килде. Таң җиле кебек сызылып кына үткән җәй инде көзгә бил бирергә маташа. Хушлашу минутлары көнләп түгел, сәгатьләп якынлаша иде. Зәринә Казанга укырга кирип кайтты. Кәримне солдат хезмәте көтә иде. Санаулы гына калган парлы кичләрнең берсендә капка төбендә гадәттәгечә сөйгәненең куйнына сыенып, таныш күлмәккә баш төртеп торган Зәринә капыл гына: "Кара әле, Кәрим, синең шушы зәңгәркәйдән башка әллә бүтән күлмәгең юкмы соң? Былтырда гел шушы күлмәктән йөрдең, хәзер дә", дип әйтеп салды. Кәрим сискәнеп киткәндәй булды. Кызның аркасыннан кышып алган куллары кинәт кенә йомшап калды. Йөзеннән күләгә йөгереп үтте. Аны моны абыйларга өлгермәгән кыз исә: "Миңа ай саен яңа кием алып торалар, искерәкләрен әни хәерчерәк гаиләләргә тарата да бетерә", дип өстәп куйды. "Мин дә син әйткән хәерче гаиләгә керәмдер инде. Бер әнинең акчасына яшибез бит", диде Кәрим, тамагындагы төерне сиздермәскә тырышып. "Үзем эшли башлагач, бер түгел, 100 күлмәк алырмын әле". Шулай диде дә Кәрим, читкә тайпылып, Зәринәне кочагыннан ышкындырды һәм кызу адымнар белән борылып китеп тә барды. Кыз урынында каккан казык кебек басып калды. Һич кенә дә Кәримнең көләргә, аны рәнҗетергә теләп сүз катмаган иде ләбаса. Йөрсен, гомере буе шушы вак шакмаклы зәңгәр күлмәктән, Зәринә өчен егетнең үзе кебек үк кадерлегә әверелеп беткән күлмәктән йөрсен. Юа инде сизрәп килгәне күзгә чалынса да, аңа бит Кәримнең тән җылысы, аның тансык исе сеңгән. Кыз шул күлмәккә башын салган саен үзен дөньядагы иң бәхетле кыз дип хис итә. Бу бәхетнең гомерлек икәненә ышана иде. Бүгенге соравын исә бары тик гадәти кызыксынудан гына биргән иде. Егетнең моңа кадәр бер тапкыр да үз халкын күрсәткәне, юкка барга үпкәләгәне, тәртәгә типкәне юк иде. Шуңа күрә Зәринә исәнгерәп калды. Кәрим исә урам чатына, төн караңгылыгына кирип югалды. Бүген кич кенә Кәримнең әнисе өрлектәй ирен яшьләй югалту хәсрәтеннән дөньяны сыңар канат белән сөйрәүдән шактый иртә картайган, чәчләренә вакытсыз шал йөгергән ана улының киенүен нигәдер керсенеп күзәтте дә: "Әй улым, буй җитмәс агачка үрелеп ялгышмасаң ярар иде. Тиң күрсәләр ярарласың үзеңне. Без бай, син хәерче дип кимсетмәсәләр", дип әллә үз алдына, әллә Кәрим колагына тәгаенләп сөйләнеп алды. Шиләгенә күрә капкачы димәсләр иде аны. Аның сүзләренә әллә ни игътибар итмәгән иде Кәрим. Зәринәнең бөтенләй уйламаганда күлмәк турында сүз кузгатуы горур җанын айкады да ташлады. Белә иде, кызның тәрәзә төбендәге яран гөл шикелле гел күз уңында мул тормышта яшәргә күнеккәнен дә, ап-ак матур кулларының бер кайчан сыер саумаганын да, бакча казымаганын да белә иде. Шул ук вакытта Зәринәнең кояш күңелле икәнен дә, кызның аксөяк сылулыгы янәшәсендә бозларны эретерлек җылылык бар икәнен дә белә иде. Әнисенең буй җитә алмас агач дигәне егетнең башына яңа гына барып җитте. Иртәме соңмы, ачык хакыйкать үзен сиздерә икән шул. Капка төбендәге бүгенге сөйләшүне Кәримнең горурлыгы әнә шулай аңлады. Зәринәнең колак төбендә дә әнисенең: "Кеше таный белмисең, тиң түгелгә барып кыланасың, кодагый дип барып эндәшер кешең агач капка төбендә каршы алса", дигән сүзләре торган саен ешрак кабатланып, кызны үз эченә бикләнергә мәҗбүр итә иде. Җәйнең соңгы көннәре Кәримгә Зәринәсез, Зәринәгә Кәримсез, һәр икесенә кояшсыз, айсыз, йолдызсыз килде. Җәй генә түгел, алда көтеп торган гомер үзе дә аларның янәшәсеннән генә узарга җыена иде. Сигәне иртәгә калага юл тота дигән кичне дә Кәрим Зәринәләр капка төбенә аяк басмады. Гөнаһсыз ике җан әллә горурлыкны, әллә яшьлек җүләрлеген атлап чыга алмыйча,
үзләрен гомер буе тилмертәчәк ялгызлык ярында басып калдылар. Казанга укырга керүгә Зәринәне шәһәр тормышы бетереп алды. Әти-әнисе үзен айрым фатирга урнаштырып китсә дә, бөтен уңайлыклары булса да, кыз газ плитәсе тирәсендә кайнашырга яратмый. Институттан кайтышлый юл өстендәге кафларда тукланудан да кулайракны тапмады. Бирим дигән кылына чыгарып куяр, юлына дигәндәй. Ял паркы дигән тукталышта төшүгә урам чатында җыйнак кына кафе бар икән. Кыз шунда ияләште. Кешеләни күп түгел, ярым караңгы кечкенә генә залда чиста, матур, ничә керсәң, шансон музыкасы уйнап тора. Иң мөһиме, ул яратып өлгергән гөмбәле пиццадан һәм бәрәңге шәңгәсеннән өзелмиләр. Кыз балага күп кирәкми. Зәринә берәр салат, кофе, пицца ала да, инде үзенеке итеп үзләштергән 2 кешелек кырый өстәлгә барып урнаша. Бер көнне кайнар бәрәңге шәңгәсенә карап, авылны, әти-әнисен искә төшерүдән күңеле тулып, сумкасындагы кулъяулыкка үрелгән иде. Каршысына кара кашлы, җәенкерәк сөйкемле йөзле, кысынкы кара күзле 25-30 яшьләр тирәсендәге ир-егет рөхсәт мазар сорамый гына килеп тә утырды. Кем елатты безнең сылуны? Диде ул күптәнге танышынан дәшкәндәй үз итеп. Зәринә башта аптырап китте. Аннан елмаерга тырышып, "Юкла, әллә нәрсә, чүпләктеме шунда?" дип күз төбен сыпырып алды. "Гафу итәрсез, бүген сез яраткан гөмбәле пицца булмады. Ышанасызмы, бөтен Казанда шампиньон калмаган." Зәринә яна сәерсенеп калды. Бу ир-егетнең аны кем беләндер бутавы булдымы, танышырга сәбәп эзләвеме? Һәрхәлдә кыз аны беренче тапкыр күрә иде. Ул арада ир заты официант кызларның берсенә нидер ымлады. Күп тә үтмәде, өстәлгә үтә күренмәле графин белән кызыл төстәге әллә сок, әллә шәраб, нәзек билле 2 бокал китереп куйдылар. Бираздан яшел салат яфрагы, лимон, помидор телемнәре белән бизәп, икесе алдында да төелгән бәрәңге һәм алтын су тезгә кертеп кыздырылган тавык буты чыгарып утырттылар. Зәринә сүзсез сорау белән каршысындагы иргә күтәрелеп карады да, эчелмәгән кофесын алып, башка өстәлгә күчәргә дип кыймылдады. "Я инде, Зәринә, утырып аша, куркыткан булсам, мин китеп торам." Шулай дисә дә, ир урындыктан кузгалмады. Киресенчә, аның аркасына терәлебрәк утырды. Үзенә исеме белән дәшүдән кыз бөтенләй аптырап калды. "Карагыз әле, Бәхтияр абыең булам. Әйдә суынганчы ашык башта. Җитеш тәти кулларың идә бәрәңгәр читырганга охшамаган, ә монысын аппетит ачылырлык кына итеп." Урыннан калкынып, Бәхтияр бокалларга төбен күмәрлек кенә итеп, вино агызды да берсен кызга сузды. Бу уенның ни белән дәвам итәсен инде кызыксынып күзәтә башлаган Зәринә ихлас килеп җибәрде. "Мин аракы эчмим бит." "Аракы түгел, иң затлы шәрапларыбызның берсе, тәмләп кенә кара." "Шәрап тә эчмим." Алайса, Бәхтия иреннәренә китергән бокалын кире куеп, кызга сынаулы караш ташлады. "Шампанское китерттирәм. Инде аннан да баш тартсаң..." "Әйтәм бит, мин берни дә эчмим." Кыз ачуы чыга башлаганны сиздермәскә тырышып, суынган кофесын тиз-тиз генә йоткалап алды да, ашалмаган шәңгәсенә кызганулы караш ташлап, яна урыныннан торды. Зәринә Бәхтиярның күзләре ялварулы караш белән аңа төбәлде. "Тынычлап аша да аннан китәрсең." "Ә сез мине каян беләсез?" Кызыксынучанлык үзенекен әйтте. Кыз кире түнде. "О, мин синең турында бик күпне беләм. Каянмы? Алдыңдагы ризыкны ашап бетер дә, аннан барысын да сөйләшербез." Зәринә авыз суын китереп, кызыктырып торган тавыкка күз салды. Институтта көн буе җылы ашамлык күрмәгән ашказаны тәмле искә алданып, султкылдап куйгандай булды. Кыз тәвәккәлләп, салфеткага төрелгән шәнечке белән пычакны сүтте дә, аларга карап катты. Авылда тавык бутын пычак белән генә кискәләп ашаган кешеме инде ул? Иң җайлысы кулыңа аласың да, ирен читләрен майландыра рәхәтләнеп ашыйсың. Аннан шишмә суы белән хозурланып, бит кулыңны юасың. Кыз шәнечке белән бәрәңге буламыгын шиметеп капкан җиреннән күз кырые белән генә яна тавык бутына карап алды. "Ярар, уртасына шәнечке китереп кададың ди,
Пычак белән кискәли башлагач, шуышып китеп, берәрсенең аяк астына чәчрәп төшсә. Шуны күзаллаудан бит очлары ут капканда янарга тотынган кыз, авыр сулап, үтә күренмәле помидор телеменә үрелде.